Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Татарстан президенты Рустам Миннеханов КамАЗ мастер командасы спортчыларын Дакар 2021 ралли марафонында җиңүләре белән котлады. Рустам Миннеханов билгеләп үткәнчә, Сауд Гарабстаны шүлләре буйлап узыш маршруты барлык катнашучылар өчен дә авыр сынау булды. Шуңа да карамастан бердәм тупланган команданың тырышлыгы нәтиҗәсендә иң яхшы нәтиҗәне күрсәтә алдылар. Машиналары категориясында бөтен пьедесталны Татарстан командасы яулады. Командада катнашучыларны ТАИССРның 100 еллыгы медальләре белән бүләкләделәр, ә коллективка республика президенты исеменнән рәхмәт хаты тапшырылды. Высочайшее спортивное мастерство, слаженный командный дух и несгибаемая вера в победу привела вас к рекордному 18-му титулу. Наша команда по количеству побед в ралли-марафоне сравнялась с легендарной мотоциклетной командой ТТР. Республика президенты Рустам Миннеханов ярдәме белән FM ешлыгында милли китап радиосы ачылды. Китап радиосы соңгы 18 ел эчендә Мәскәүдәге федераль конкурс комиссиясында милли концепция белән җиңеп чыккан беренче радио. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Тиз арада радио үзенең даими тыңлаучыларын табарга өлгерде дә инде. Бүгенге көндә китапның мобиль кушымтасын дөньяның төрле төбәкләренә сибелеп яшәгән 10 меңнән артык милләттәшебез тыңлый ала. Социаль челтәрләрдә радионың аккаунтлары бар. Радионың музыкаль өлешендә һәр татар балачактан күңелендә йөрткән, табыннарда, мәҗлесләрдә яңгыраган җырлар урын алган. Ә китап өлешенә бүгенге көн өчен актуаль әдәби әсәрләр, кызыклы фактлар, юмор, сатира, белешмә һәм энциклопедик мәгълүмат кергән. Милләтебезне халыкчан җырга, моң сәнгатенә төреп, әдәби матур сүз ярдәмендә генә саклап калып, киләчәк буыннарга җиткерә алабыз. Зур казаныш дип беләм безнең өчен. Әле малчы бит безнең җыр радиосы гына иде. Татар әдәбиятын ачып җибәрә торган, шул байлыгын күрсәтә торган радио җыгы. Слоганы, шигары әлеге китап радиосының һәрбер игә таныш килер, милли моңнар һәм китап. Китап төшенчәсенә кергән, буйсынган төрле мәгълүмат, энциклопедик мәгълүмат, белешмә мәгълүматы, шулай ук милли мәгълүматлар. Хәзер китапның килеп чыгу, әлбәттә, ул инде әдәби, мәдәни, музыкаль яктан караганда ул зур ачыш. Хәзерге заманга туры килгән актуаль булган материаллар чыга, әлбәттә, җырлар. Шуңа күрә китап минем өчен ул зур горурлык бер яктан, икенче яктан кызыксыну ята. Китап радиосында бүгенге көндә 2 кеше эшли, ләкин ярдәмчеләре күп. Җырчылар, блогерлар, артистлар, нәфис сүз осталары бик теләп китап радиосы тапшыруларын тулыландыруга үз өлешен кертә. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Бүген 22 гыйнварда башкалабызның Абдулла Тукай әдәби музейында язучы, драматург Фатих Амирхан атналыгы башлана. Әлеге чара әдипнең тууына 135 ел тулуга багышлана. Оештыручылар әйтүенчә, төрле программалар, лекция, балалар өчен мәдәни белем бирү чаралары үткәрергә планлаштырыла. Фатих Амирхан атналыгы 29 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк, ул әдәби музыкаль кичә белән тәмамланыр дип көтелә. 24 гыйнварда Казанда аз киремле гаиләләр өчен әйберләр җыю буенча чираттагы акция уза. Доброжитель проектының хәйрия акциясында теләге булган һәр кем катнаша ала. Балалар һәм өлкәннәр өчен әйберләр, яхшы хәлдәге аяк киемнәре кабул ителә. Моннан тыш гигиена чаралары, сабыннар, шампуньнар да кабул ителә дип хәбәр итә оештыручылар. Акция 24 гыйнварда иртәнге сәгать 10-нан көндезге сәгать 3-кә кадәр Карбышев урамы 50-нче йорт адресы буенча уза. Исегезгә төшерәбез, әлеге акцияның беренчесе узган елның сентябрь ахырында узган иде. Җыелган барлык әйберләр Татарстан районнарының хәйрия складларына тапшырылды. Бу юлы әйберләр Балык бистәсе районы гаиләләре өчен җыела. Дәүләттән грантлар, субсидиялар, җитештерүчеләрдән сыйфатлы продукция һәм өстәмә эш урыннары. Узган ел Мамадыш районы аграрийлары республикада лидерлыкны саклап калды. Эш крестьян фермер хуҗалыгы агростартап программасында катнашып, 10 миллион сумнан артык 6 эшмәкәр 29 миллион сумлык, бер кооператив 9 миллион сумлык ярдәм алды. Алдагы язмабыз шушы программада катнашып, үз хуҗалыгын булдырган фермер Зөлфәт Шайдуллинның күркәм эшләре турында. Монда да кадәр сыйлар.
Bu бүлмәләр монда без ауылдаган. Зөлфәт Шәйдуллин һөнәре буенча умартачы. Күмәк хуҗалыкта бер кадәр эшләгәннән соң туган авылы Иске Шәбиядә үз эшен ачарга тәвәккәлләгән. Умарта кортларын үрчетә, күпләп сарыклар һәм атлар асрый башлый. 5 ел элек республика программасында катнашып, 200 мең сум күләмендә субсидия алгач, тулаем сөтчелек тармагын сайлый. Акчаларын туплап, сарыкларын сатып, атларын сатып, сыйра күчә башладык инде. Кешеләрдән таналар алдык. Шуның белән арттыру ягына барабыз. Программага хәтле 3 баш сыйра тутырган идек. Анасын 8-гә тиеш бит инде ул. 8 генә булмады, 15-20-гә китте ул. Соң өстәлде. Әгәр стартапка мөрәҗәгать иттеләр инде, күп катнашымсызмы дип. Башта кирләнгән идек, соңыннан риза булып куйдык инде. Агростартап программасында Зөлфәтнең хатыны Гөлзада да катнаша. Гаилә бизнесы өчен сатучы хезмәтен ташырга туры килә аңа. Дәүләттән 2 миллион 400 мең сум күләмендә грант алалар. Бу акча савым сыерларына заманча терекчелек каралтылары торгызу өчен бирелә. Июль айында башланган төзелешне тәмамлата куйганнар. Әзгенә идәннәрне җәйеп бетерәсе бар. Аннан соң утлык ясап куйсак, ут пешен саларга, инде синажлар саларга. Битте, утларыбыз кертелгән, паилкаларны урнаштырып бетерәсе бар. Бу атнада эшләп бетерәләр ала бирсә. Хәзер Шәйдуллиннар хуҗалыгында 40 баш мөгезе рәтерлек бар. Тәүлегенә 230 килограммга кадәр сөт җиштерәләр. Язга таналарда бозауласа, бу сан икеләтә артырга тиеш. Гаилә ай сайын уртача 150 мең сумлык продукция сата. Игенчелек товарларын да үзләре җиштерә. 100 гектар җир алганнар. Аны эшкәртү өчен кирәкле агрегатлар белән комплектланган тракторлар да бар. Кышлату сезонына 600 тиргәк печән, җитәрлек күләмдә салам синаж тупланган. 2 авылдашларын даими эш урыны белән тәэмин иткәннәр. Фарис Мөхәммәтов, Илнур Юнусов, Фаил Шәһиддинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Казанның Библиобус мобиль китапхана комплексы быел да үз эшен дәвам итә. Гыйнвар аенда ул ветераннар йортына Самасыров һәм Вознесение бистәләренә киләчәк, адреслары һәм вакытлары экранда күрсәтелгән. Исегезгә төшерәбез. Мобиль китапхана комплексы шәһәрдән читтә урнашкан бистәләргә һәм ветераннар йортына хезмәт күрсәтә. Библиобус газ автомобиле 1000 ярымга кадәр китапны сыйдыра. Шул исәптән балалар өчен язылган китапларны да. Комплекс стационар китапхана фондларын яңартуда һәм китап укучылар сорауы буенча басмалар китерүдә дә ярдәм итә. Казан паркларында һәм скверларында әле дә яңа ел рухы хөкем сөрә. Горький исемендәге паркта Казанда яңа ел фото күргәзмәсе эшли башлады. Бирегә килүчеләр республиканың кышкы башкаласының төрле еллардагы 25 архив фотосурәтен күрә ала. Әйтик, фотосурәтләрдә элек шәһәрне ничек бизәгәннәре, чыршыларны кайларга урнаштырганнары, яңа елны ничек каршылаганнары сурәтләнгән. Мәсәлән, биредә Горький исемендәге паркта 70нче елларда куелган чыршыны 1917 елда Ширекүл паркында шугалак ташуыны, 30нчы елларның яңа ел карнаваларын күрергә була. Горький паркына рәхим итегез. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән сау булашам.